премьерасы көтелә. Шул уңайдан студиябызда Камал театр артисты, Татарстанның атказанган артисты Фәнис Сафин. Исәнсез, Фәнис әфәнде. Исәнсез, хәерле иртәләр. Бүлмәдәшем, коллегам, хезмәттәшем Фәнис абый, сәлам. Хош килдең. Әлбәттә, исәнмесез әлеге спектакльнең исеменә багышланган әңгәмәләр күп корылды, ләкин бүген без Фәнис абый синең персонажың хакында сөйләшәбез килә. Син уйнаган роль Мөслим персонажы, ул чыннан да котлаулы язмышка дучар персонаж, сәхнәдә авыру кешене һәм сәхнәдә спектакль вакытында үлүче кешене уйнавы ничегрәк бирелә? Беренчедән шуны әйтәсе килә, инде Фәрит Рифкатович миңа исәнмесез премьера спектакльннан Мөслим ролен биргәч, мин әлбәттә шатландым. Без бит инде артистлар балалар шикелле шатланабыз шулай. Һәм пьеса белән таныша башлагач, бу Мөслим миңа бирелгән геройның сәхнәдә бик авыру икәнен белгәч, бераз шатлыгым сүрелә төште. Һәм әле тагын финалда аның бөтенләй үләсендә белгәч, бөтенләй кәефләрем китте. Шулай итеп, шундый кәефләр белән бу роль өстендә эшли башладым. Һәм ниһаять, эшли, бу роль минем характерга шул хәтле җайлыгына ятты, һәм мин бу рольне яратып эшли башладым. Менә ниһаять эшли, премьера көненә килеп җиттек. Инде апрельнең 19-ы, 20-21 премьералар ала бирсә, тамашачыларны көтеп калабыз һәм тамашачылар тарафыннан безнең спектакльгә, безнең эшебезгә уңай фикерләр, җылы сүзләр, уңай билгеләр булыр дип өмет итеп калабыз. Рәхим итегез. Гомумән менә үлүче персонажны уйнау ул авырмы? Шәхсән минем андыйны уйнап караганым юк. Менә минем үземнең дә элегрәк шундый сорауны бирәсем килгән, менә шундый рольләр уйнаучы артистларга. Менә үземә ниһаять шундый роль уйнарга туры килде. Моның турында уйламадым түгел, әмма дә ләкин бер фикергә килдем. Мин бүгенге секендә ике әйбердән куркам икән. Менә кылган гөнаһларым өчен үземә, туганнарыма, гаиләмә Аллаһ Тәгаләнең җәза бирүеннән куркам һәм әнинең рәнҗүеннән куркам. Әгәр дә бу тормышта, бу дөньяда без әниләрне рәҗәтерлек дәрәҗәгә җитәбез икән, без димәк бу дөньяда бөтенләй дөрес яшәмибез. Шуңа күрә мондый рольләрдән куркырга кирәк түгел. Аллаһ Тәгалә сиңа күпме гомер биргән, шул син гомерне артыгында кимендә яши алмыйсың. Шуңа күрә рольләрдән куркырга түгел. Алмас менән син инде кыскача эштәлеген беләсеңдер, ә күп кенә тамашачылар әле таныш түгел. Асылда нәрсә ята пьесаның асылында? Ой, моның турында Исәнмесез ята. Исәнмесез. Моның турында безнең артистларыбыз телеэкраннар аша, радиолар аша бик күп сөйләделәр. Мин алардан арттырып нәрсәдер әйтүе алыма шикләнәм һәм кабатланырмын дип уйлыйм. Шуңа күрә мин аның турында сөйләп тормыйм. Эштәлеге турында инде тамашачы театрга килгәч үзе күреп китер. Сезнең беренче тапкыр Илдар абый белән уйнавыгыз. Үзегезнең укытучыларыгызның берсе булган Илдар Хәйруллин белән бергәсе сәхнәдә төп персонажларның берсе инде ул, икенчесе чиратта сезнең персонаж тора. Үзегезнең укытучы белән сәхнәдә эшләү ничегрәк бирелә? Әлбәттә, бу һәрбер укучының хыялыдыр инде үз укытучы белән сәхнәдә бергә уйнау. Әгәр дә әле шуның өстенә тагын укытучың сине мактап та җибәрсә, анысы бигрәк тә әйбәт. Миңа калса, мин моңа бик әйбәт карыйм. Әни турында да Фәнис абый шундый мәгънәле фикерләр әйттең. Чыннан да бу дөрес, беребезгә дә әниләрне рәнҗетерлек итеп яшәргә насыйп булмасын. Дөресен әйткәндә бер сирен дә ачасы килә. Фәнис абый гримеркада, театрда әнисе белән телефон аша сөйләшкәндә без аны аңламыйбыз. Мишәрчә үзләренчә сөйләшәләр. Һәм сез ул исемлекне дәвам итә алырсыз, чөнки театрда эшләгән олуг артистларыбыз Ринат абый Таҗетдинов, Илдус абый Әхмәтҗанов кайчандыр инде сезнең чи мишәр булганнар. Һәм алар үз эшләрендә эшләп, сәхнә телләре өстендә эшләп, аларны тыңласаң бу көндә мишәр дип әйтеп булмас. Сез дә шул исемлекне дәвам итәсез. Әнигез белән телефоннан сөйләшкәндә исәнләшү мизгелен үзегезчә әйтеп күрсәтегез әле зинһар өчен. Әнигезгә дә сәлам булып яңгыра. Исәнмесез сүзенә килгәндә, әлбәттә, ике мишәр очрашса инде, әле Шүпрәледән дә булса шуның өстенә алар хәлләр ничек? Нәрсә хәлләр дип исәнләшәләр. Инде менә әни белән мишәрчә сөйләшү, аның тарихы бар. Чөнки мин студент елларында авылга кайтып йөргән вакытта, безне бит инде театральда укыганга күрә матур итеп татарча сөйләшергә өйрәтәләр. Анда кайткач ничектер инде якташлар белән сөйләшкән вакытта күрәсең татар сүзләре дә кысылып киткәндер инде. Алар миңа инде Казаннан кайтканда кыланып сөйләшә. Кит инде матур гына сөйләш, үзебезчә мишәрчә сөйләш. Ник кыланып сөйләшәсең дигәч, шуннан үземә сүз бирдем. Районга кайтам икән, Шүпрәлегә кайтам икән, гел мишәрчә генә сөйләшергә. Якташлар, үзебезчә. Җир шарының төрле почмакларында кая гына якташымны очратсам да, гел мишәрчә сөйләшергә. Аның әлбәттә җайсыз ягы да бар. Менә бүгенге секөнгә кадәр минем сөйләмемдә бик каты мишәр акценты сизелә. Шуңа күрә
Менә шулай. Аны син үзең дә беләсең. Аны үзем дә беләм, Аллага шөкер. Ул әңгәмә вакытында бер дә сизелмәде. Кунакка килгән өчен бик зур рәхмәт. Театрда, репетицияларда күрешкәнчә хәллек. Уңышлы премьералар насыйп булсын һәммәбезгә дә. Рәхмәт бик зур, рәхмәт. Бездә кунакта Галескәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актеры, Татарстанның атказанган артисты Фәнис Сафин иде.